Rayonda urып җыю эшләре бара. Район яңгын күзәтчелеге хезмәткәрләре урып җыю эшләре алып барылган урыннарда ут күз чыгуга юл куймай максатында уңыш 2020 профилактика операциясе үткәрә. Август айыннан октябрьгә кадәр план эшләнеп, профилактик чаралар уздырыла. Инспекторами отдела надзорных действий. Инспекторлар авыл хуҗалыгы предприятиеләре һәм крестьян фермер хуҗалыклары җитәкчеләре белән яңгынга каршы инструктажлар уздыра. Шулай ук комбайннарда, тракторларда, йөк автомобильләрендә янгын сүндерү чаралары булу-булмага игътибар ителә. Авыл хуҗалыгы идарәсе вәкилләре белән берлектә басуларда киптерү, саклау һәм эшкәртү объектларында янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләренең үтәлеше контрольдә тотыла, ди Андрей Кириллов. Бу чорда коры үлән, камырларны яндыру катгый тыела. Авыл хуҗалыгы оешмалары исә үләннәр чабарга, кырдагы калдыкларны җыйнап бетерергә тиеш. Урып җыю эшләреннән соң янгын куркынычсызлыгы таләпләрен бузуга юл куймау өчен кисәтүләр тапшырылачак.